Ehli şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ehli şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Selam dostlar. Selam. Halleriniz nişek? Yaxşı şep iskitkiş. Ruslan hallerini nişek dep soramadın. Bir dostlardan sorayım. Tip durarızın karışın. Шолпан, мен алар үшін ышанып айта алам. Алар да нақ шулай деп жауап берген боларлар е. Білесің неге? Неге енді? Чөнки эфирда аларның яраткан тапшырулары яшьләр тукталышы һәм аның иң яраткан алып барышлары Шолпан. Һәм Руслан. Достlar, бүгін bizні bir қызықлы тапшыру көтер. Һәм biz Башлыйбыз! Достlar, бүгін мен сізге bir қызықлы bir тапшыру вәгъдә бердім. Һәм біз сіздің белән бір эшләячәкбез, ягъни эксперимент. Экспериментлар Шолпан мен яратам, тамашачылар ярата дип уйлыйм. Нәрсә белән шаккаттырабыз инде? Эксперимент безнең Руслан өстендә булачак. Менә без нәрсәләр эшләячәк. Шолпан, тукта әле, син бутамадыңмы? Монда теге Руслан өстендә була дип иркенеп сөйләгән була. Син гомумән тапкан дустың экспериментлар үткәргә. Ярар инде Руслан. Мен сиңа хәзер кыска җиңел сорауlar бирәчәкмен. Син уйламыйча аларга җавап бирергә тиеш. Әзерме? Ярый инде, әйдә. Әлеге эксперимент эшләп карыйк. Башлыйбыз. Синең исемең ничек? Руслан. 2-гә 2-не кушкач ничә була? 4. Кояшның интестә? Сары. Гафла Тукайның туу елы? 1886. 21 февраль ул нинди көн? Халыкара туган тел көне. Афәрин. Нигә афәрин? Руслан, син үзең дә сизмәстән, беренчедән Гафла Тукайның туу елын дөрес билгеләдең, икенчедән бүгенге көннең нинди көн икәнлеген дөрес атадың. Син демәк үзеңнең татарлыгыңны дәлилләдең. Син чын мәгънәсендә татар һәм бүгенге безнең тапшыруыбыз да нәкъ шул темага багышланган булачак. Әле Шолпан, син дөрес әйтеп торсың, мен чыннан да чын татар, тик мин әле иң яхшы сюжетка юллаучы татар булып ташукланам. Син моны дәлилләй аласыңмы соң? Бер сүзсез. Кара. Хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез, алдагы видеозмага тукталып алыйк. Дөньяда бик күп төрле милләтләр яши. Татарстанда гына 170-тән артык. Аларны барсында саклап калу өчен безнең республикабыз төрле проектлар оештыра. Мәсәлән, ел саен үткәрелә торган Якшәмбе мәктәпләре бәйгесе. Монда бик күп төрле милләтле катнашучылар җыелды. Әйдәгез, алар белән якыннарак танышыйк. Быел фестивальдә катнашыр өчен 200-гә якын гариза килде, катнашучылар саны 1000-нән артык җыелды. Сәлам кызлар, егетләр! Сәлам! Сез шундый матурсыз бүген. Минем дә сезнең кебек бисем килә. Җырлыйсым да дип, бисем килә. Ничек биргә? Күрсәтегез әле. Һәр безнең кызлар сезгә күрсәтә. Ага, давайте кызлар күрсәтегез әле. Нәрсә килеп чыгамы? Получается, нет у меня? Фестиваль 3 номинациядә узды. Хореография, вокал һәм халык иҗаты. Балаларның чыгышларында үз милләтенә карата хөрмәт ярату, аның белән горурлану хисләре чагылды. Бу бәйге фестиваль безнең өчен бик кадерле, ул кирәкле. Чөнки менә без күрәбез, бүген дә күрдек, балачактан бәләкәй балалар үз телен беләләр, үз гореф-гадәтләрне беләләр дә һәм безгә жюри әгъзаларына җиткерәләр. Мы любим свою национальность. И чтобы не забывать традиции, мы танцуем, поем, ходим в воскресную школу и учим чувашский язык. Этот инструмент трещотка, и мы сыграем первый куплет споем песни. Ура, моя квачечки, ура, моя квачечки, тела тела тадари, тела тела тадари, тела тела тадари, тела
Ә хәзер сүзне әлемет катнашчыларына бирәбез. Біз бүгін Әлмәт шәһәрендә башлыйбыз. Нинди коллектив сезнең? Сейлен коллективы. Кайлардан килдегез? Ютасы районы кіші урыс ауылы. Сіз репетировать итәсезме моны барысында? Егетләр, бүген кызлар артыннан килдегез. Инде менә сезнең постановкагызда карап тордык. Ничек итеп чакырдыгыз безнең тамашачыларга да өйрәтегез әле. Кызлар янына килгәч, нәрсә дип әйтәсез аларга? Исәнмесез кызлар? Алай димәдең син. Егет сиңа кем кирәк? Кара кашы кыз кирәк. Кайсын сөйлисең соң инде? Кайсының? Они все одинаковые. Кара. Бөтенсе дә матур. Ну берсен сөйләргә кирәк бит инде, ха. Белмим, нет. Бәлки башка бер җирдә яраткан кызым бардыр, име? Берем ложки и постукиваем по руке один раз. И, ну и так, и по ногам идем. То есть можно Әкренрәк, помедленнее, пожалуйста. Ага. постукиваем по ногам. И можно делать разные варианты, то есть по рукам, по ногам. Вот сюда. То есть, смотрите, вот так, вот так, вот по руке, вот так. А монсы нинди инструмент? Что-то похоже на трещотку. Ага. Ничек эшләп күрсәтәле безгә? Ее нужно вот так крутить. Сынапта бит безнең Татарстанда бик күп милләт халкы яши. Анда кемнәр генә юк. Чуаш белән удмуртлардан башка да еврейләр, әрмәннәр, грузиннар, башка бөтен милләт халкы. Һәм менә аларның бергә шулай яшәп, дус яшәүләре бик шатландыра һәм киләчәктә дә шулай булсын. Без туган телебезне яратабыз. Мы любим свой родной язык. Мешуч моему нам яратына. Мәңсиру мәңг мәрлизун. Мандус медорам забони худамро. Төрле телдә сөйләшсәк тә, төрле милләт булсак та, тик бер безнең туган илебез. Тик бер безнең туган җиребез. Бәйгенең икенче көне тамам һәм без сезгә Әлмәт шәһәреннән сау булыгыз дибез һәм Чаллы шәһәрендә сәламлибез. Ярчалы шәһәреннән кайнар сәламнәр барыгызга да. Хәзер фестивальнең иң кызган вакыты. Ярчалы этабы нәрсәләр белән истә калды икән? Әйдәгез әле сезнең белән бергәләп карап китик. Ярчалы этабында жюри әгъзаларына 50-дән артык чыгыш тәкъдим ителде. Биредә нәни катнашучылар да, югары сыйныф укучылары да бар иде. Шуңа күрә бу фестивальдә репертуарга аерым игътибар бирелә. Безгә әйттеләр, конкурс булачак һәм без катнашырга уйладык. Конкурска бик һәйбәт репертуар кирәк, шуңа күрә мин бер күрешү җырын алдым. Кыскасы, без беренче урын алырга килдек. Шулаймы, кызлар? Жюри әгъзалары катнашучыларга бар яклап бәя бирә. Шуңа сәхнәдә үзеңне дөрес тота белү аеруча зур роль уйный. Ә катнашучылар кичкенә булуларына да карамастан сынатмый, сәхнәдә иркен итеп, рәхәтләнеп чыгыш ясый. Егетләр, кызлар, сез сәхнәгә чыгар алдыннан борчыласызмы? Немножко волнуемся, но у нас есть свой ритуал перед всякими выступлениями, и мы его должны сейчас сделать. Давайте вместе сделаем. Давайте. Вот Һәрбер милләтнең үз нечкәлекләре бар, культураларында. Шуның белән бу фестиваль аерылып тора һәм һәрбер милләтнең үз аерыла торган культура компонентын күрү бик кызыклы булды бу фестивальдә. Шулай итеп, бәйгебезнең сайлап алу этаплары ахырына якынлашты. Күп милләтле республикабызда дус һәм тату яшик. Бердәмлектә безнең көч!
Шулпан, менә 14 февраль көнне әйме Валентин көрәсе бар. 8 март көнне тюльпаннар бүләк итәләр, 23 февраль инде пена. Вот, һәр бәйрәмнең үзенең индер символ, үзенең индер бүләге бар, әйме. 21 февраль халыкара туган тел көнне нәрсә эшлиләр? Руслан, инде сен кай вакытта үзеңнең кайсы каналда алып барганыңны онытасың бугай. Шаян ТВ белән бу телне саклау безнең юл бит инде. Анысын беләм мин Шулпан, ә менә төгелрәк нәрсә эшләргә кирәксең тагын? Менә кара, без хәзер синең белән беренче татар балалар каналында матур әдәби татар телендә татарча тапшыру алып барабыз. Әйе, анысы дөрес, тик безнең тапшыру 25 минут узганнан соң бетә. Аннан соң нәрсә эшләргә? Бигрәк бала инде син, Руслан. Җип җиңел бит инде. Дуслар белән татарча сөйләшергә, татарча кинолар карарга, спектакльләр карарга һәм Кара Шулпан, татарча спектакль кинолар синең бүләк дигәннән. Синең татар менә чын татарча активлар күргән бармы? Менә ясаган бар? Әлбәттә. Дуслар, бүген бездә кунакта татар теленә креатив яктан үсеш биргән искиткеч бер кеше. Карыйбызмы? Әйдәгез, карыйбыз. Әле күптән түгел генә яшьләрнең бер өлеше татар теле ул инде онытыла баручы, әбиләр белән генә сөйләшергә кирәк булучы бер күренеш буларак күрәдер моны һәм соңгы вакытта әлеге күренеш үзгәрә башлады. Татар теле кире трендка керә, татар теле модага кайта. Бүген бездә кунакта татар телен трендта тотучы, ләкин шул ук вакытта аның зәвыгын югалтмаучы Энҗе Садыкова. Энҗе Садыкова төрек теле укытучысы, фотограф, тәрҗемәче Хотлар йорты проектының авторы һәм җитәкчесе. Хотлар йорты татарча тәбрикләмәләр иҗат итүче проект 6 елдан бирле дөньяның теләсе койсы пычмагында яшәүче кешеләрне татарча открыткалар белән куандыра. Гадәттә интервьюны сораудан башлыйлар, ләкин минем аны сораудан башлыйсым килми, үземнең сезне күз аллаудан. Минем өчен Энҗе Садыкова ул тулысынча визуал, милли җанлы, милли хылыклы һәм шул ук вакытта татар телен, татар менталитетын, татар дөньясын тәмле итеп күрсәтә белүче. Ә инде Хотлар йорты, менә бу сездә булган бөтен сыйфатларның чагылышы. Ә менә сезнеңчә кем ул Энҗе Садыкова һәм нәрсә ул Хотлар йорты? Миңа синең күз аллауың бик ошый, ошамауы мөмкин түгел, Талия. Рәхмәт бик зур. Чыннан да мин визуал. Иң элек монысы белән килешәм. Миңа әйберләрнең күренеше, гомумән төсләр, менә визуаль кабул итү дөньяны бик ошый. Һәм син әйткән әйберләрне бәлки тулы рәвештә эшлим дип әйтергә батырчылык кыймыйм, ләкин тырышам эшләргә. Һәм теге әйтәләр бит, я не волшебник, я только учусь. Менә чыннан да миңа бу атама ошый. Ниндидер моңарчы булмаган әйберләрне эшләргә тырышып карау, эшләргә матурлык истәү. Менә белмим, сезнең Инстаграмны миннән дә күбрәк сагынучы бардырмы, ләкин андагы менә һәр пост ул шундый тәмле иде, шундый матур иде һәм күренеш ягыннан гына түгел, аның эчтәлеге матур иде. Һәм менә мин Инстаграмны сагынам һәм ярый әле менә мондый тәбрикләмәләр бар дип минем идә аның кайберләре шкаф эчендә генә ята. Мәсәлән, инде туган көн бәйрәм булса, мин аны шуннан чыгарам. Һәм менә бу тәбрикләмәләр дә ул бит шундый тәмле итеп ясалган, татлы итеп. Һәм сез күп интервьюларда, башка интервьюларда әйткәнегез бар, әлеге тәбрикләмәләр ул минимализм дип. Татар халкы ул бит минимализм турында түгел, ул шуарлык һәм максимализм. Менә ничек соң бу открыткалар шулай да татар халкы күңеленә үтеп керә алды? Татар шуннан да шуарлыкны ярата. Бу бизәкләрдә дә күренә, фольклорда да күренә һәм моңа каршы барырга түгел, аны киресенчә шуарлык бит ул ниндидер акфында гына күренә. Менә моны төрле мәгънәдә аңлап була бу сүзне. Гомумән без халык буларак, безнең бөтен якты матур сыйфатларыбыз ниндидер бер тынычлык булганда гына сизелә. Акфон ул тынычлык. Һәм инде менә миңа калса шуарлыкка да каршы барырга кирәкми, бар тик аны ниндидер замана таләпләренә туры китереп, менә
шундый үзенә күрә бер сен эшли тәмле продукт чыгарга Ләкин менә бу открыткалар алар бит барыбер күбрәк минимализм стилендә һәм ниндидер теге тренddагы рәсемнәр, менә бу пончиклар, кофе савытлары һәм бу яшьләргә күбрәк ошыйдыр. Менә Хотлар йортының максатчан аудиториясе ул яшьләргә. Әйе, ул яшьләр. Без бу темага бик күп сүз куертабыз, чөнки никсез менә классик тәбрикләмәләр ясамыйсыз диючеләр күп. Безгә менә чәчәкләр кирәк, шуклар кирәк, өстенә йылтын сибелгән тәбрикләмәләр кирәк диючеләр күп. Хәтта без белә торып моңардан киттек. Мин иң башта уйлап тапканда менә шул чәчәкле, шуклы, йылтынлы әйберләрдән туйганга күрә ясадым моны. Димәк, Хотлар йорты ул кешегә ияләшү турында түгел, кешене киресенчә ниндидер стильгә, трендка, аның мәхәббәтен 100%. Һәм мин моны балаларда күрәм, чөнки безнең киләчәгебез ул яңа нәсел балалар, яшьләр, яшүсмерләр, хәтта үзегез беләсез, татар телен белмәгән яшьләр күп, яшүсмерләр күп. Һәм иң сөендергәне яшүсмерләр дизайнга, иллюстрацияга кызыгып алалар һәм аннан соң кызыксына башлыйлар эчтәлек белән. Димәк, мин ул аудиторияны барыбер дә яулый алдым дигән сүз һәм нәкъ менә монда телне табигый рәвештә саклап калу дигән бер зур байлык ята, безнең проектның зур байлыгы. Аның тышкы ягыннан китсәк һәм эчтәлегенә керсәк, элек бит хотлар язу ул ниндидер кирәкле әйбер булган, инде менә русча әйтсәм, необходимость, бүтән вариант булмаган. Без нинди дә булса мәгълүматны, нинди дә булса әйтәсе сүзне хот аша гына җибәрә алганбыз. Хәзер аның өчен телефон бар, интернет бар. Шуңа күрә бүгенге көндә хотлар ул нинди урын ала, нәрсә ул хотлар? Без күптән түгел бит инде башлап җибәрдек зур бөтен татар дөньясына җитергә тиешле бер акция, шундый бер үзенә күрә флешмоб, хотлар языгыз дип атала. Без кешеләрне чын хотлар язырга, кубарырга телибез һәм аларның моны популярлаштыруын телибез, бүлешүләрен телибез социаль челтәрләрдә. Реаль эмоция шундый якын. Менә син хат җибәрәсең, кыштырдау кагазга язып. Аннан соң көтәсең, сиңа җавап килүен. Менә бик баналь хис бер уйлаганда. Теге Ләкин бүтән хис. Арзан хис, ләкин ул юк бездә. Без менә моментында җибәрәбез WhatsApp-та яисә Telegram-да һәм шундук җавап алабыз. Шул ук сүзне хәтта тәбрикләмәгә түгел, гади аппак кагазга язып тапшырсаң да, ул материаль булачак. Ул тере сүзләр булачак. Тәбрикләмәдә иң мөһим әйбер ул. Сүз. Кемгә бүген үк хат җибәрергә? Нигә? Ул хатны нинди сүз белән башларга? Яраткан әним. Озын хатмы, әллә кыска хат? Кыска. Хатлар йорты ул бер сүз белән. Мәхәббәт. Кызганыч Шолпан бәйрәмнәр көндә булып тормый. Мен менә көндә үзем туганнарыма, дусларыма шундай открыткалар ясап җибәреп кенә торыр идем. Нәрсә моңсуланасың? Руслан, ярый әле хәзерге көндә татар теле сагында без бар. Аннары телен эшләячәк. Бәлки безгә яшәр тукталышы шиксез алып баргадыр. Без синең белән тапшыру сайын татарча матур шигырьләр сөйләр идек. Һәм ул очракта тел теләсәң дә онытылмаячак. Шолпан, әллә нәрсә сөйләмәйин. Яшьләр тукталышын без гомер буена алып бара алмыйчакбыз. Һәм инде татар теле ул булай гына юкка чыга алмый. Юкка чыгарга уйласаң, шигырь сөйләп кенә дә калдырып булмый. Иң мөһиме, Шолпан, татар телен үз тормышында югалтмаска үстерергә тырышкан кешеләр кирәк. Кайдан алырга соң аларны? Соң, менә бит. Кайда? Менә безнең нәни тамашачыларыбыз. Алар хәзерге көннән үк саф татар телендә тапшырулар, яшәр тукталышы һәм калган тапшырулар шулай ук мультфильм, сериалларны татар телендә карап үсәләр. Үскәчтән инде аларны үзең күрерсең. Димәк, Шаян ТВ каналына татар мультфильмнары өчен, инде балаларга аларны яратып караган өчен рәхмәт әйтергә кирәк. Безгә нәрсә әйтергә кирәк? Безгә әлбәттә киләсе видео язмага күчәргә кирәк. Так.
Илназ, бүгін ішлейміз. Сәлем, Зульфия. Біз бүгін Шаян ТВ дубляж студиясында Джейнгеклар мультфильмін яздырабыз. Yoruydu boşluk olaysa tezірек еді. Үйде кеттік. Дистелеген мультфильмнар, сериаллар, фильмнар 50-ден артык дубляж актері. Португал, рус, түрік, инглиз тіллерінен тәржімә итү. Сіз әзірме? Хәзер Шаян ТВ дубляж студиясы нәкъ менә шушы дәрәҗәдә эшләп килә. Ләкин башлап җибәрү ничек булганын һаман да сагынып искә алалар. Biz 2018 yılda işli başladık indi. Şayan TV açılуга bir neçe ay, yartı yıl baştan işli başlagan idik. Hem indi birinci adımlarımız bik şunday seyrek buldu. Çünkü менә şunday aparatura ул yok idi. Hem biz indi dige gadi montaj kılarda bu işni başkardık. Birinci multfilmlarımız bizning Viking turunda idi. Kichkina Viking. Hem biz менә bir aktyor bilen onu montaj o'tirib kuni bo'yina yozadik masalan bir seriyani chunki onda g'eroylar bek ko'p edi bizning endi ishli boshlagandan beri bir maqsadimiz bor edi u da bo'lsa multiklarni sifatli etib tarjima etish ham tovushlantiru. Шаян ТВ birinchi bolalar телеканалы буларак монда да балалар турында онытмады. Алар үзләрен алып баручы буларак кына түгел, әшин дубляж актеры ролендә дә күрсәтә. Milli izler şu algansın Urman allanlarından Қой бір шақ нәтіге эмоцияға беріліп кетесің, текст турында ұнтасың, экранын тауышландыра баштайсың да. Спорт білән сығылына, спорт... Тут еще, оказывается, текст есть. И хам режиссер. И хам звукорежиссер, менә шушы моментны, деген моментны кесіп алады. Мен ялышқан сайын шуны қабыза. И оланы қай бір шақ, тегі шайыру үшін енді қай бір шақ енді бізге текшірген вақытта шайырту үшін бізге бет енді мультфильмі сайды етіп жібәрер звукорежиссер. Менә шу деген келі жібәрі қай бір шақ шайыртып. Шуны искә төшерәсез. Шуны искә төшерәбез енді. Бәлки миңа да берәр мультфильмнан үзекне тавышландырып карарга буйнар. Әлбәттә, Зульфия, менә безнең менә шушы Джингликлар мультфильмында мин сиңа тәкъдим итәр идем Манюня персонажын тавышландырырга. Манюня. Син үзеңнең көчеңне сынап карарга әзерме? Мин әзер. Минем эш авыррак, миңа 2 микрофон тотарга кирәк булачак. Так, безнең менә монда текст, ул секундлап язылып чыккан. Безгә менә монда кадрга да карарга кирәк, секундында карарга кирәк, шул ук вакытта тавыш турында да, сүзләр турында онытмаска, һәм әле микрофонга да карарга кирәк. Ярый, әйдәгез, бисмилла әйтеп башлап карыйк. Мин кайсы җирдән сөйләп башлыйм соң? Хәерле дә. Дөресрәге көн. Мой день начинается только после завтрака. Сылан. Син нигә йөгерәсең? Я занимаюсь спортом. Не то, что ты. Кыбырсына әле. Куда ты полез? Ой, я мендең, бир миңа. Мин әле өйрәнчек кенә булсам, Шаян ТВ дубляж студиясында инде күптән чын профессионаллар эшли. Иң сөендергән нәрсә менә безнең нәни кичкенә генә тамашачыларыбызга мультфильм аша безнең татар теленә өйрәтү инде. Безнең театрга да киләләр, спектакльләр безне карыйлар, әмма ләкин өйгә кайткач бит безнең татар телендә бик аз балалар өчен тапшыру. Менә татар телендә мультфильмнарны инде карау ул бик әйбәт. Шуңа күрә күңелем белән эшлим бу эшне, бик яратып эшлим. Менә шундый авыр икән хезмәт безнең тавышландыру актерларының. Мин дә бүген моны сынап карадым һәм шулай итеп бергә татар телен саклауны без Шаян ТВ белән алга таба да дәвам итәбез. Дуслар, халыкара туган тел көненә багышланган тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Шуннан да, дуслар, бу бик зур бәйрәм. Бәйрәм дигәннән алга таба дуслар тагында күбрәк бәйрәмнәр булачак. 8 мартка бик аз гына калды. Егетләр, бүләкләрегезне әзерли торыгыз. Менә шулай инде алар, кызлар.
үзләрен кайгырталар. Тиздән 1-2 көннән соң бит ватанны саклаучылар көне. Шуңа күрә дуслар, егетләр, чын күңелдән үземнең исемнән, Чулпан исеменнән сезне якынлашып килүче зур бәйрәм белән котлыйм. Бүгенгә без сезнең белән Сау булашабыз. Сезнең белән Чулпан һәм Руслан иде. киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш. Ягымлы җәй